2007 yıldan Россия президенті указы негізінде 9 декабрь Ватан геройлары күні буларак билгеләп үтелә. Бу көн юкка гына сайлап алынмаган. 1917 елга кадәрле 9 декабрь көнендә Георгий ордены кавалерларын хөрмәтләп искә алганнар. Хәзер исә әлеге көн Советлар Союзы геройларын, Россия Федерациясы геройларын, Дон һәм Изге Георгий орденнары кавалерларын хөрмәтләү, мәрхүмнәрен искә алу көне. Әлеге дата, әлбәттә, безнең барыбыз өчен дә мөһим, истәлекле дата. Ул тарихи традицияләрне дәвам итү һәм илебез геройлары тарафыннан нинди батырлыклар эшләнү турында хәтерне саклау булып та тора. Саба районында туып үсеп, сугыш кырларында зур батырлыклар күрсәткән Советлар Союзы геройлары Иван Башкиров, Гали Закиров, Вали Хаҗиев, Заки Хабибуллин, Дон орденының тулы кавалерлары Корбан Гали Тимергалиев, Абдулла Мутыйгуллин исемләре ил тарихы битләрендә алтын хәрефләр белән кирип калды. Һәйкәл тора имеш, сөйлиләр. Бу билгесез солдат һәйкәле. Билгесезме шушы бакыр кеше, билгесезме хәтер, әйтәләр. Юк, билгесез түгел. Зур батырлыклар күрсәткән геройларыбыз һәр вакыт безнең күңелләрдә олы маяк булырга хаклы.